Яңа 2020 ел балалы гаиләләргә бик күп яхшы яңалыклар, уңай үзгәрешләр алып килде. Гамәлгә кергән яңа программалар барысы да файдага гына. Аз киремле гаиләдә туган сабый өчен кирәк-яраклар тутырылган нәниләр тартмасы моның ачык мисалы. Узган атнада Гайнуллиннар гаиләсенең 3нче баласын бу зур бүләк белән каршы алдылар. 3 бала әтисе Илшат Гайнуллинның шатлыгы бүген эшенә сыймый. 2 кызын җитәкләп тормыш иптәше Гөлсирен белән кечкенә Лилияны каршы алырга килгән. Барысы да түземсезләнеп яңа гаилә әгъзасы белән очрашуны көтә. Безнең гаиләдә бүген шатлыклы хәбәр, менә 3нче кызыбыз туды. Дилия исемне куштык. Олы кызыбыз Илинә, уртанчы кызыбыз Зәлинә исемне, кечкенә кызыбыз Дилия. Шушы шатлыклы хәбәрне бүген ничек каршы алабыз инде. Хөкүмәт тарафыннан шундый зур бүләк өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шушы семьяга булышкан өчен, 3 балалы семья өчен. Лия яңа 2020 елга аяк баскач районда 14нче булып туган бала. Авырлыгы 3 кг 900 грамм, буе 53 см. Комбинезон, итек, сабый киемнәре, юыну кирәк-яраклары. Барлыгы 14 төрле әйбердән торган нәниләр тартмасын районның халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин тапшырды. Район хастаханәсе табибларына бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бик яхшы карадылар. Бик зур рәхмәт барсы өчен. Менә бүләктә тапшырдылар. Без бик бәхетле, рәхмәт. Тагын килергә планлаштырасызмы? Асысын кадай күрсәтер инде. Государство выделить иткән комплектны Гөлсиренгә бирәбез. Ул дагын исән-сау гына булып, балаларын исән-сау үстереп, икесе бергә тигезлекле, күңел тынычлыгы белән исән-сау яшәсеннәр, авыртмасыннар. Балаларын карасыннар, балалары игелекле булсын. И безгә килсеннәр тагын. Алар 3 кыз белән менә монда хәзер получились. Хәзер безгә малайлар кирәк, даже может 2 малай кирәктер. Ибет, Гөлсирин. Менә шул. Исән-сау булсыннар, исән-сау тагын килсеннәр безгә. Табиблар кулыннан киткәч, сабыйның сәламәтлеге аның өчен җаваплылык тулаем әти-әнигә күчә. Һәм бу эштә еш кына ярдәмгә әби-бабай да бик теләп кушыла. Бүген дә алар балаларының шатлыгын уртаклашырга килгән. Бик сөенечле булды инде, исән-сау үстерсеннәр, тигезлектә, муллыкта, саулыкта, сәламәтлектә. Рәхмәт менә шәфкать тусташларына, врачларга исән-сау бәбине тудырдылар. Исән-сау, сәламәт, бай тормышта яшәргә ясын, игелекләре булсын. Менә үземнең дәген 3 кызым бар иде. Яңадан 6 оныгым булды, 5 кыз, 1 малай араларында. Аллага шөкер, бүгенге көндә бик шатлыклы, бик матур яшибез, монасында яшәргә язсын. Дәүләтнең бу бүләгенә җан башына киремнәре яшәү минимумыннан артмаган гаиләләр дәгъва итә ала. Әле бу ел гына гамәлгә кертелгән проект, аның шартлары хакында районның халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин сөйләде. Барлык балаларга да бирелмәй бу. Монда инде социаль яклау бүлегенә бала табырга әзерләнүче әни дип әйтик, мөрәҗәгать итәргә тиеш була. Ул инде справка бездән аз киремле гаилә буларак справканы алганнан соң, ушул справканы алып килә безнең шушы больницага. Безнең Саба районы больницасына. Бу инде бүтән безнең больницаларда бала табырга уйлый икән республикада. Барлык республиканың больницасына да шушы справканы тәкъдим итә ала, алып килә ала. Шуны тапшыргач, безнең инде сәламәтлек саклау хезмәткәрләре, шулай ук роддомнар дип әйтик инде, алар бу гаиләгә шушы подарочный комплектны заказ биреп, алып кайтып тапшыра ала торган балалар. Менә без бүген күрдек, үзебез 3нче безнең шушы комплектны алучы бала, но беренчесе безнең районда тапкан. Калганнары икесе инде безнең республиканың перинаталь үзәгеннән алып кайткан, Казанның бүтән больницасыннан алганнар бар. Шуңа күрә бүгенге көндә әйтәсе килә, андый бала табырга әзерләнүче әниләр безгә инде 9 кеше килде. Шушы справкага, менә шушы араларда инде алар шушы комплектларын, бүләк комплектларын алачаклар. Бала үстерү җиңелләрдән түгел, яшь гаиләләр дәүләт ярдәменә мохтаҗ. Җитәкчеләребез дә моны яхшы аңлап, һәрдаим яңа программалар булдыру өстендә эшли. Нәниләр тартмасы да дәвамлы булсын иде.